Фәнни тикшеренүләргә дәүләт ярдәме арттырыла. Был хакта Башкортстан башлыгы Ради Хабировтың махсус указы бар һәм уга ярашлы галимдар өчен тиешле шарттар булдыру карала. Бүген ул хакта һөйләшербез. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова, программабыздың кунагы тарих фәннәре докторы Айтуган Акманов. Айтуган Ильич, һаумыгыз. Шулай итеп, Башкортстанда галимдар өчен айрым шундай фәнде үсеше өчен шарттар булдыру каралган, гранттар бирелә. Буна ошо гранттар конкурсында тарихчылар ничек катнаша? Тарихчылар һәрвакыт актив рәвештә тырыша катнашырга, чөнки әйтергә кирәк, ул тарих, ул бик мөһим фән. Бер яктан ул үткән заманды күрһәтә, ә икенче яктан ул кешеләргә бирә мөмкинчелек аңларга, бүген нәмә кирәк эшләргә. Чөнки ул кешеләрнең теләктәре принципиаль рәвештә үзгәрмәй. Һәрбер кешегә бер үк нәмә кирәк, или матди яктан ярдәм һәм йылы һүзләр әйтергә. Шуңа күрә өйрәнеп, ничек булды үткән вакытларда безгә кирәк шул тарихи сыганактар менән оператив рәвештә кулланырга. Шуңа әйтергә кирәк, безнең республикада традицион рәвештә һәрвакыт галимнәргә дәүләт һәрвакыт тырышты ярдәм итәргә, матди ярдәм. Ләкин әйтергә кирәк, һуңгы елларда кирәк безгә был мероприятие более актив рәвештә катнашырга. Чөнки хәзер замана үзгәрә башлана, нык итеп үзгәрә. Глобализация аркасында кешеләр бөек технология белән нык бәйләнгән. Һаны дәвергә күсәбез хәзер. Шулай булгач, безгә кирәк шул игътибарны, дәүләтнең игътибары, тарих фәненә күбрәк игътибарны зурайтырга. Бuna грант конкурсында катнашучы яшь галимдар арасында гуманитар фәннәр буенча фән яклаучылар әз дип әйтелгәйне. Килешәһегезме? Бер яктан килешәмен, но икенче яктан халыкның һәрвакыт кызыксындыра тарих. Шуңа күрә әйтергә кирәк, был мәсьәләне күтәрергә кирәк дәүләт менән бергәләп. Ул сакта гына мөмкин был сюжетны актив рәвештә мәсьәләне сисергә. Әйтергә кирәк, что ярамай әйтергә, что хулпан хәзер гуманитар өлкәдә үсеш. Тарихчылар өйрәнмәй дип әйтеп булмай. Юк. Чөнки халык архивтарда утыра, библиотекада бөтен китапларны өйрәнә. Ул һәрвакыт был процесс бара. Икенче һорау, шул үсеш булырга тиеш оптималь рәвештә, ул үсеш булырга тиеш масштаб рәвештә. Бuna яшь галимдарны тәрбияләүдә безнең Башкортстан галимдары нинди традицияләргә таянырга тиеш? Бәйләнеш. Өлкән, урта һәм яшь буын арасында бәйләнеш булырга тиеш. Ничек уны оештырырга? Ябай, бер яктан конференциялар оештырырга күбрәк масштаб рәвештә, ә икенче яктан әлбиттә кирәк грантовый һәм стипендиальный ярдәм күрсәтергә яшь галимдәргә. Шул сакта гына ике як оештырһа, то есть бер яктан дәүләт өгетләй халыкны, әйдәгез яңа темаларны өйрәнегез, һезгә матди ярдәм була, ә икенче яктан халык үзе ынтылырга тиеш. Һәрвакыт халык ынтыла, но монда именно бер яктан материал, ә икенче яктан мораль ярдәм итәргә тиеш дәүләт хәзерге галимнәргә. Бunda халык турында гына һүз бармый бит, яшь галимдарда дәртләндерү турында да һүз бара. Әлбиттә. Шул ук методтар димәк. Әлбиттә. Комплекслы рәвештә әйтергә кирәк, мәсәлән, кирәк үстерергә аспирантурага урыннарны. Әйтергә кирәк, һуңгы елларда, һуңгы 10 елында, даже 20 ел эчендә хандар аспирантурага бюджет рәвештә бик нык кәмене. Шуңа күрә хәзер дәүләтнең, безнең республика җитәкчелеге тырыша тиеш бергәләп федераль үзәк менән шул бюджет урыннарны аспирантурага зурайтырга. Шуннан икенче сюжет ул докторантура. Чөнки бер яктан аспиранттар улар кандидат диссертацияны яклайлар, шуннан улар эшләйләр, укытучы булып университетларда яки теманы төплерәк өйрәнәләр. Шуннан уларга кирәк яңа үсеш, икенче уровень әйтергә кирәк, ул докторский якларга. Оның өчен кирәк әлбиттә безнең республикадан иң кәмендә зурайтырга ханды докторантларның. Чөнки әйтергә кирәк, хәзерге көндә докторантлар улар фактик рәвештә материаль поддержка алмайлар. Стипендия аспиранттар өчен бар, а докторантлар өчен шул стипендиялар юк. Ягъни кызык түгел уларга бундай. Эшләү. Әйтергә кирәк, безнең университетлар улар күбе бюджет рәвештә, уларны бюджет кына хоздоговорны эштәр бар, ләкин гуманитар үстерү фәнен үстерү өчен кирәк күбрәк именно дәүләттән ярдәм
стипендиялар, гранттар. И вот докторантура буенча бик мөһим тема. Ул хәзерге көндә акса менән нык дәүләт безгә ярдәм итмәй. Элекке заманда Был бар тик Башкортстанда гынамы, әллә Рәсәйдә? Бөтен Рәсәйдә. Бөтен Рәсәйдә. Вот мөмкин инде Башкортстанга пилотный вариантта оештырга докторантларга стипендиялар. Бик катмарлы мәсьәлә, әлбиттә, хукук яктан, әлбиттә, акса табарга, ләкин безнең хәзер мөмкинчелек бар, бездә потенциал бар, өлкән яшьтәге галимдар бар, урта яшьтәге галимдар. Безгә кирәк вот үстерергә перспектив аспирантлар арасында кешеләрне кем докторантурага бара. Бугасы уга бит кандидатлык диссертация якларга кирәк. Әлегә белүемсә, Башкортстанда тарих буенча диссертацион совет юк. Бүгендә юк. Но без тырышабыз уны тергеҙергә. Әйтергә кирәк, 91 елдан 2020 елга тиклем безнең диссертационный совет Башкорт дәүләт университетында анда якланы 168 диссертация. Улар арасында 14 докторский диссертация. И техник сәбәптәр аркаһында шул диссертацион совет ябылды. Ләкин без хәзер тырышлык күрһәтәбез шул диссертацион совет тергеҙергә. Был университет нигеҙендә. Бәлки университет нигеҙендә, бәлки башка фәнни оешмалар менән. Сөнки әйтергә кирәк, хәзерге заманда диссертационный совет мөмкин оештырырга 4 оешма бергәләп кушылып, договор оештырып, уларның мөмкинчелек бар диссоветтарны тергеҙергә конкрет рәвештә. Бына быел Башкортстанда Башкорт тарихы йылы игълан ителгән, хәзер инде ул тамамлануга бара һәм бик сагыу гына вакыйгалар булып алды быел. Ул Петроградта якласы башкорт укучыларының байрагы ла кайтарылды, Альбанов музее асылды. Булар иң сагыуларын гына телгә алганда. Бына тагы ниндәй темаларга өйрәнергә был сәбәп булып торды быелгы ел? Сәбәп, әйтергә кирәк, что безнең быел Фәннәр академияһында, стратегик тикшеренү институтында без оештырдык бик мөһим конференция. Ул фәнни сессия башкортларның этногенезына багышланган. Шул фәнни сессия иң тәүдә 69 елда үткәрелде. Анда катнашты күренекле безнең галимдар, Кузеев, Мажитов, Бикбулатов һәм башкалар. И вот быел ярты буат үтеп, вакыт уже үтте, без Академия наукта, институтта оештырдык яңынан шул фәнни сессия. Төрле галимдар бында йылды, дискуссиялар булды, бәхәстәр тыуды. Ләкин безнең эш башкарылды, и халык шатланып, бергәләп һөйләштек яңа перспектива темаларны өйрәнергә. Нинди темалар дип уйлыйсыз? Минең фикер буенча, мин әйттем, халыкка әлбиттә ул бер яктан безнең сәясәт өлкәһендә зур каданыштар бар. Нисек булды үткән вакытларда сәясәт үсте, а вот экономик яктан ниндәй үсештәр булды үткән вакытларда, хәзер ниндәй үсеш бара, вот именно тарихчылар күзлегеннән. Шул моментны безгә кирәк яңадан өйрәнү буенча ныклап өйрәнергә. Һәм яшь галимдар арасында был темалар белән кызыксынучылар бармы? Әлбиттә бар. Безгә кирәк материаль поддержка и халыкны мораль яктан өгетләү кирәк, әлбиттә дәүләт ягыннан. Айтуан Илкович, бына икътисади темаларда өйрәнү кирәк динегез. Уларның бына кайһы осуры айрылса Башкортстан тарихындагы айрым игътибарды талап итә һәм уларны өйрәнү бүгенге республикага нимә бирә? Әлбиттә, сәясәт өлкәһендә безнең күп каданыштар бар өйрәнү буенча. Үткән вакытларда нисек сәясәт булды, дәүләтнең сәясәт. А вот экономик яктан динамика 16 буаттан хәзерге көнгә тиклем уны өйрәнделәр. Ләкин хәзер көстәрне күбрәк ибәрергә кирәк шул якка. Мәсәлән, вот безнең Өфөдә күп кенә сыганактар багышланган 19-20 буатка, тарихи сыганактар. Төп сыганактар безнең территориян бәйләнгән 18-17 буат мәсәлән буенча, улар үҙәктә шул сыганактар. И шуга күрә безгә кирәк именно шул темаларны күтәрергә, нисек вот мәсәлән авыл хуҗалыгы 17-18 буатта үстердек, уның өчен кешеләрне үҙәктә ебәрәк Мәскәүгә, Петербургка. Бындагы материалдарны 19-20 буат буенча авыл хуҗалыгының тарихы буенча шулай кирәк яңа кимәлгә күтәрергә. Күп темалар бар авыл хуҗалыгы тарихы менән бәйләнгән.
Ләкин хәзерге көндә был сюжеттар әзрәк кенә, кәмене. Бына 19-нчы, 18-нче быуаттагы Башкортстанда авыл хуҗалыгы үсешен өйрәнү бүгенге Башкортстан өчен ниндәй файда, ниндәй практик әһәмияте бар? Бүген сөнки дәвер икенче, ханлы технологиялар бар, техник мөмкинлекләр дә икенче. Әлбәттә. Но әйтергә кирәк шуны, 100 ел элек бында оештырдылар безнең илдә, безнең регионда принципиаль бер реформаны. Халык уны белә, Столыпин реформаһы. И вот хәзерге көндә шул ук форматта мөмкин әйтергә, шул аграр реформа дәвам итә. Шулай булгас, вот тарихи өйрәнү шул канундарны, ниндәй канундар дәүләт сыгарды 100 ел элек. Шул ук канундар улар хәзерге көндә и федераль рәвештә сыгарыла. Икенче һорау, ничек шул норматив база менән оператив рәвештә яхшы кулланырга? Бәлки халык белһә яхшы, ничек халык кулланды шул законодательный акттар менән. Минең фикер буенча, и хәзерге көндә безнең авыл хуҗалыгы динамик рәвештә үсер. Столыпин реформаһының айрыса ниндәй пункттары уңышлы булыр инде дип әйтәләр? Әлбәттә кирәк, безнең фермерга ярдәм кирәк материаль яктан, беспроцентный кредиттар, акча табарга кирәк. Әйтергә кирәк, йер бүле буенча бик мөһим тема. Бер яктан без бетәбез, беләбез безнең республиканың дөйем мәйданы, сикле икән. Сикле. Безнең ниндәй районда конкретно ниндәй сифат ердәр бар, шул сюжеттар ул ябылмаган тулыһынса. Шуңа күрә безнең ер оештырусыларга күп эш бар. Һәм буш яткан базаларда кызганска каршы бик күп. Урман үскән авыл хуҗалыгы ердәрләр бик күп. Әлбәттә. И вот яңа классификационный карта кирәк төзергә. Чөнки халык белһә, кайда ниндәй ер бар, ул более оператив рәвештә үзенең планнарны кора и оператив рәвештә эшләй, сифатлы эшләр акса булһа дәүләттән. Гомумән тарих фәненең практик әһәмияте тап ошонда. Тап шулай. Минең фикер буенча. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда тарих фәннәре докторы Айтуган Акманов булды. Башкортстанда тарих фәнен үстерү юллары турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.